Санкт-Петербургтағы Қойым Насыр есіміндегі институтының білім беру һәм мәдени үзәге ашылды. Ул Татарстанның Петербург һәм Ленинград өлкәсіндегі дойми вәкиллегендә эшләячәк. Әйтергә кирәк, мондай үзәкләр Қазан, Астана һәм Мәскәүдә эшли инде. Нива елғасы буйларынан безнең репортаж. Нива елғасы бойларына барып жеткенше еңілік федерация башқаласы Мәскәуде тоқтап алыйық. Әтігәгірәк әйтсәк, Мәскәуінің 1186 мәктәбінде. Ул Муса Жәлил есімін ерте. Береде 300-ләп бала оқи, үлкәннәр дә мәктәпкә яратып йөри, чөнки береде татар тілі курслары эшли. Татар тіліне үйрәнәм март месяцтан. Айдан. Ну как идет? Ну вот ушла и идет. Какими способами? Ушлай вот минукой. Алла Ивановнаның ынығы да шушы мәктәптә белем ала. Үзе дә Туқай телен үзләштерергә бер дә каршы түгел ул. Без курсларда сөйләшәбез, диалоглар сөйлибез. Ну, жырлыйбыз, биимибез. Йок. Сыраларга җавап бирәбез. Да, җавап бирәбез. Ләйф атымны нәрсә сырый. Дәвән идәвәтиләр урысча нашар белә, ыныклар татарша белми диярлек. Монда җыйылган халыкның уртак фикере әнә шул. Кызганыч, хәзер әби бабайлар да татар теле курсларына йөри торган шак килеп җитте. Хәмидә ханымга 80 яш, Казанда туып үссә дә, ул 18 яшеннән бирле Мәскәүдә яши. Татарчасы нашар, шуңа да курсларга йөри башлаган. Һәм менә хәзер Нива елғасы буйларына килик. Төньяк башҡалада урнашҡан Татарстан вәкиллеге бинасында Ҡайым Насыри институтының мәғариф мәдәниәт үзәге ашылды. Ҡайым Насыри институты Ҡазан федераль университетының филология һәм мәдәниәт ара коммуникация институты ҡаршында ойошҡан. Ул татар теле татар халҡының мирасын бөтөн донъяға танытыуны үзенең маҡсаты итеп ҡуя. Әйткәнебезчә, Казанда, Мәскәүдә, Астанада андый үзәкләр инде эшли. Чираттагысы менә Петербургта ачылган. Россиядә нигездә татар теле юнәлешен дәшләсә әлеге институт, Россиядән тыш читтә без инде тагын рус телен пропагандалау белән дә шөгыльләнәбез. Бу турыдан туры Ҡайым Насыриның үзе белән дә, аның эш юнәлешләре белән дә бәйле мәгълүм булган сау билгеле танылған мәғрифәтші, барлық өмірін татарларға, татар тілін, рус тілін үйретуге бағышталған. Келешекте еш кына бұл динада жиылып, рәхәтләнеп, дәмләп, өз тілімізді сөйлеп, өз жырларымызды, өз мұғларымызды мұғлап, яшәргә насип кылсын. Шулсы да әйтәсе бар, казанлыларға безнең хөкмәт ияләребезгә зур рәхмәтләребезне әйтәсебез бар дип әйтсәм, аларның тырышлыгы белән һәр бер эш Санкт-Петербургта яки бүтән өлкәләрдә туган хезмәтләрдә аларның тырышлыгы белән. Әлмәт кызы Альбина Төньяк башҡалада инде 12 ел яши. 2004 елның февраленнән бирле татар теле курсларында Туҡай телен уҡыта. Хәзер дәресләр Татарстан вәкиллегендә узачак. Альбина Петербургтағы татарларның проблемасы турында сөйләде. Күбесе яшә шундый менә проблема. Киләсем яна одна, күрәсем менә бейджик та бер җирдә. Кеше нашли бит инде. Кинода, кафеда, ресторанларда татар фамилиясен, исемнәрен сораша башлыйсың, кеше үчек тур уяла, юк, ди Тукаева фамилия, Тукаева исеме Алия мәсәлән. Юк, юк, мин татар түгел. Русча, татарча белмим, Килегез курсларга дип реклама ясый идем. Шулай ничек уяла кеше. Урыслашу милләтнең тамырына балта чаба. Петербургта берничә буын татар яши, күбесе ана теленнән мәхрүм. Милли үзаң да юк диярлек. Яңа ачылган Ҡайым Насыри үзәге дә, татар мәдәнияте үзәге дә бу вазгыятьне уңай якка үзгәртә алыр дип ышанасы килә. Раил Мәтбаев, татарлар, Мәскәү, Санкт-Петербург.